Чык әйдә җеп. Чык. Матур иттереп күкләргә оч. Сәлам. Әйдә, Әлхәт, чык. Үтенәм, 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 үтенәм. Таныш бул, бу минем әтием Нуриман Осборн. Бик шат. Сәмесез, Нуриман абый. Хәлил сине бик башлы егет дип сөйли. Беләсеңме? Мин үзем дә әзрәк ученый. Әйе, мин сезнең нанотехнология буенча эшләрегезне укып чыктым. Аңлый алдыңмы? Әйе, бик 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 аңладым. Бик шәп. Әти-әниеңнәр бик горурланалардыр. Мин әби белән бабай белән яшим, алар горурланалар. Эй, туңбашлар, звон алабыз. Ярар, Нуриман абый, сау булыгыз. Яра, давай, исән сау. Алкышлап каршы алыгыз, Үрмәкүч кеше! Минем исемем Паук Сапиенс. Ашаем. Минем исемемне дөрес әйтмәдең. Бар инде инәң бәтәге. Сез болай эшли алмыйсыз. Мин бит үзем компанияне ачтым. Беләсезме, күпме көч түктем мин инәң бәтәге? Уволен дисезме? Син генә бар. Бүтән кеше юк. Иртәгә зур бәйрәм, улым астронавтның туган көне. Ә сез миңа аванс түли аласызмы? Чынлапмы? Нәрсә өчен? Дөньяга туганың өченмени? Иртәгә планетарийда, сәгать 8-дә. Бар, ишек янында.